Приветта мордар. Бергәләшеп илебезнең баш каласы Мәскәүгә юлландык гастрольгә. Пландар текә, барыһы хакында хәзер ентекләп һөйләрбез. Киттек! Ата-әсәләр безне аэропортта хәерле юл теләп озатып калды. Кайһы бердәребез самолетка тәүге тапкыр утыра. Аэропортта матур гына. 2018 елдан алып аэропорт бөек шагыйрь Мустай Кәрим исемен йөртә. Бер ел эчендә генә безнең аэропорттан 4 миллиондан ашык кеше Җир шарының төрле яктарына аса. Мәскәү каласы зур икән. Мәскәү Рәсәйнең баш каласы, мегаполис дип тә атайлар аны. Бында 13 миллиондан ашык кеше яшәй. Ого, ничек хыяллар икән. Әллә инде китек кала гидергә. Ямгыр яуганына карамастан күңелдә шундый рәхәтлек, йылылык. Килешәм, дуслар менән тәүге тапкыр Мәскәүгә килеп, туган телдә йырдар башкару текә. Ивет. Безне бөтә Мәскәү ишеткәндер. Без каравыл алышынган мәлгә эләктек. Кызыл майдан һәм монда урынлашкан архитектура корылмалары ЮНЕСКОның бөтә дөнья мирасы объектлары исемлегенә индерелгән. Мәскәүдә шулай Кызыл майданды баш кала йөрәге дип саный. Күптәр бында яңа елды каршы ала, 9 май парадына килә. Төпешебез, ул әлбиттә зур концерт. Баш калабызда яшәгән башкортлар өчен байрам концерты. Буның өчен без Мәскәүдә урынлашкан Башкортстанның төп Тамыр Мәскәүдә бүген сыгыш яһай. Кеше күп буласак, без нык дулкынланабыз. Без байрамга одак итеп әзерләндек. Көне-төне буе репетицияларда булдык. Атайдар, әсәйдәр, олатай, өләсәйдәр, һаумыгыз кызлар, егетләр, хәерле көн безнең якташларыбыз. Исламда бұл очрашуны Тамыр каналы нык итеп көтеп алды. Һезнең өчен Башкортстанның баш каласы Өфөнән йырлы-моңлы күстәнә салып килде. Ниһаять, Ребята, помните, детство, оно не возвращается, оно проходит. Да, во взрослой жизни есть много интересного, много веселого, забавного, но детство, оно навсегда останется в нашей памяти, навсегда. Ошибайтесь, стремитесь, не бойтесь преград, учитесь, занимайтесь спортом, ведите правильный образ жизни и никогда не забывайте про родную республику. А мы и ваши родители должны сделать, чтобы ваше детство осталось всегда, навсегда ваше хорошее вам. Спасибо.
большое спасибо. И действительно, это таланты. И то, что вы пропагандируете наш язык, нашу музыку, наши традиции, это вам большое спасибо. Я очень благодарен. Мәскәүдә үтеп тә башкорт телен белү һәм һөйләшү ул мөмкинлеге бар. Ул ысынбарлыкка аша торган әйбер ул. Чөнки безнең балалар да моны һөйләшә, аңлай. Улар бәләкәй сактан башта башкортчаны өйрәнде, шуннан соң гына русчаны өйрәнде. Хәзер инде артабанга инглиз, фәлән түбәндә өйрәнә инде. Әзмәгән бүген бер сумадан бүләкләр алып килде. Шуңа һәркемгә дә бүген шәп белән булыр дип ышанабыз. Әлегә уйламалар. Анан да утырган матур гына кызыкка йөгереп киләле монда. Идем сюда. Карагыз әле исек матур дип киенеп килгән ул. Исеме, как тебя зовут? София. София. Кайда яшәйсең? В Москве живешь? В Москве. В Уфе или в Москве? В Москве. А в Уфе бывала? Да. Нравится? А что тебе там нравится больше всего? Площадка. Площадка. Афарин, алгыштар менен безгә ошу бүлекте бирәбез тоттырабыз афарин. Гел шулай зирәк булабыз, всегда бу умный. Мәскәүдә бик әүдән балалар яшәй икән. Уендагы һорауларга шунда ук дөрес җаваплар кайтарып Тамыр каналыннан шәп бүләкләр оттылар. Башкортстандан читтә яшәһәләр дә, үз телдәрен, йөр-бөюләрен онытмай мәскәүлеләр. Праздник прошел хорошо, нам понравилось. Сегодня я всегда люблю играть. Мы играли, кто больше назовет слова про маму. Добрые слова. Я еще угадала, сколько километров от Москвы до Уфы. Мана мин үдемден ensерләремдә, кызларымды алып килдем Тамыр студияның концертына. Мәскәүдә яшәп, без Башкортстаныбызны яратабыз. Бөтен сараларда катнашып, Башкортстаныбызны бөтен әле һөйләп, үзебездән нинди башкорт икәнебезне алсак, ягымлы кеше икәнебезне күрәтергә тырышабыз. Балаларыбызга өйрәтәбез. Тамыр, рәхмәт. Балаларда шат, ата-әсәләр ныгырак шат балаларга караганда шулаймы, дусларым? Әлбәттә шундай зур концерт менән килүегез мөнәсәбәтенә зур рәхмәт. Менә Рәшат Нурахманович менән Ринат Тегелешмә һөйләшә утырабыз. Бәлки ел һайын килергә кирәктер. Әдән тамашаларыбызны үсә бара. Әле күрәбез шунда бәләкәй генә балалар костюм таша утып йөрүдәр һәм түгелме? Була сорит алалмы шу егетте? Монда әле генә йөргән егетте. Ну, спасибо большое. Конечно, хочется, чтобы вы приезжали к нам чаще, потому что этот зал, я думаю, в первый раз видит такую атмосферу. Но мы к этой атмосфере в Уфе привыкли. Когда идут концерты телеканала «Тамыр», на местах дети не сидит никто. Все танцуют, как этот мальчик, всех со слезами уводят. Поэтому это абсолютно нормальная творческая атмосфера. Поэтому спасибо огромное, приветствую вас в Москве. Хочется сказать, чтобы наши дети, которые сегодня здесь присутствуют, наши дети, которые живут в Москве, но ваши родители родом из Республики Башкортостан, чтобы вы наш красивый, мелодичный, родной башкирский язык знали, любили и тоже выходили на эту сцену, говорили на родном языке, и стихи читали, и песни пели. Soktaren
Москве, а так я из Башкирии сам тоже. С самого детства болею за Салават Юлаев, хоккейный клуб. Да, часто приезжаю туда в июле, сейчас скоро прилечу туда. С одноклассниками хочу встретиться бывшими. Мне очень понравилось, я сама очень хочу в Тамыр, но из-за того, что я живу в Москве, поэтому я не смогу пойти в Тамыр, а так бы мне очень хотелось, и мне очень понравились их песни. Я пыталась как-то запоминать слова. Башкиры очень гостеприимные, и поэтому, так как я тоже башкирка, я решила им принести угощение, чтобы им было комфортно в Москве также. Ülkenlerden ballara karata şunday hürmetli mügalemesi münasebeti sağlar. Bu bir heybet kuruluş. Çünkü biz Tamır'da 30 yıldan aşık ballarla işlep bir nemeni bir hakikati uyga uyup koygamşız. Eğer de biz ballardan barık hep siklep kuruyat, siklemeyiz. Avlarda hürmet ettik hem bunlarga üzerinin taleplerin asırga mümkünlükler tuluha. Bunlardan belekeyken olmuşlarına Bunlarda dullahat, demek olarısınlar da bu hem dıklı şahıslar bu kesekler. Münasebetlerimle uçraşkan hayın biz çağırıp durabız mında Moskvaga konsert koyarga hem nihayet mana bugün turmuşqa açtı bizning xayolimiz hem bunga bu maqsadni ışanar çünkü ballar gana to'y ota-onalardan kütüp aldı hem rahatlanıp konsert qaranır. Bir rahmet. Мен Тамырды қарарға яратам. Уфала сәңгілдәктә түштім. Меня концертта Тамыр ерлері ақшаны. Bayram kilip sıktı. Tamır konsertlerine kilip sıkayında gelkilerge tırışam. Çünkü bunda benim balasa öttü. Bunda en yaktı hisli, nurlu balasa öttü hem de bula. Hem köngülde kütererge, balasaktı ifke düşürürge. Hem Başkurt tilin yanından da şöyle ifke düşürüp, motor yana hüdder ifke düşürüp. Çünkü Moskva'da bunda unutulup koyula, Rusya kübrak birleşiler. Hem bunda elbette şu konsertte qarab menim bek quvondim. Bizning konsertga Moskvadagi yaqtashlarimız motor, istelikli suvenirlar, ko'z sanistlar bilan kelgan. Rahmat, qadrli tomoshabinlar.
Тамыр ер ансамбле репертуарынан балалар арасында билдәле булган йырдар башкарылды. Атайсал йырын тыңлап, хисләнеп алһалар, укытучысыма йырына кушылып бигенеләр хатта. Ә безнең кечкә төркем артистлары тамашачыларны таң калдырды. Үз телемдә һөйләшәм, мине кошлар көнләшә. Үз телемдә һөйләшәм, мин кояшка тиңләшәм. Һәр миңа сәскә төндә, һәр үгәй гон китәгән. Шатлыгым юксигер, юк шатлыгым итәрен. Һәр миңа сәскә төндә, һәр үгәй гон китәгән. Шатлыгым юксигер, юк шатлыгым итәрен. Байрамда үзенең йыры менән Донецк каласыннан килгән Валентина Мирошниченкова сыгышаһына. Лето, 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 навсегда останусь с тобой. Тамыр я знаю давно, да, и с удовольствием всегда смотрю, но обычно бывали какие-то концерты, а тут целиковый концерт, но и то, говорит, не весь, какая-то часть вашей программы, но такой профессионализм среди детей, ну, костюмы, и можно смотреть без остановок еще трижды, сегодня же. И я получил сегодня заряд, до следующего вашего приезда мне он хватит, но в Уфе обязательно схожу на концерт. Если бы был зал побольше, конечно, можно было и 1000 посадить здесь, и все были бы довольны. Вы видите, как принимали дети, поэтому большое спасибо, приезжайте еще. Хороший у вас коллектив, очень талантливые дети. Вам большое, конечно, спасибо, что вы приехали к нам в столицу. Я считаю, конечно, самое важное, чтобы вот нашим детям прививать нашу культуру, нашу традиции, наши обычаи, язык, конечно, в первую очередь. И вы, конечно, этим занимаетесь. Мәскәү тамашачылары безне матур итеп каршыланалар, сувенирдар бүләк иттеләр. Уларга зур рәхмәт. Ну, во-первых, я видел весь зал, который нам аплодировал, нас любил, смотрел на предвижение этого мероприятия. Нам очень понравилось выступать. Обязательно еще, надеемся, обязательно еще вернемся. Әлбиттә, Тамырдагы шөгыльләнгән балалар өчен Мәскәүгә килү һәм Мәскәүнең үҙәгендә Мәскәү балалары өчен шундай концерт кую ул зур куаныч, зур байрам. Бүген улар шул тиклем ихласлап сыгыш яһанылар һәм без үзебезнең бәләкәй тамашачыларның, Мәскәү тамашачыларын шул тиклем ихлас җавап кайтаргандарын күреп, тагыла бер тапкыр куандык. Бына шулай 4 көн эчендә әллә күпме эш башкардык. Иң мөһиме, бергәләшеп йөреп сыктык. Тагы кайда сырбыз икән Артур агай? Бәлки Африкага? Унда башкортлар яшәймени? Яшәмәй Мәдинә. Безнең халык бөтә ил шары буйлап таралган. Башка милләттәр менән тату, дуст яшәйбез. Тынычлык булһын илдә. Хушыгыз!